Яңарыш республика фондына 10 ел тулды. Бу 10 еллык тыңгысыз хезмәт дигән сүз. Болгар һәм Зия шәһәрләре торгызылды. Казандагы изге ана иконасы соборы яңартыла. Тиздән ул кабат үз ишекләрен ача. Фондның 10 еллык күркәм эшләре турында алдагы язмада. Баһадир сугышчылар, милли киемнәрдәге кызлар һәм рус мотивлары. Мәдәниятләр багланышы Татарстанның күп гасырлык тарихында чагыла. Масштаблы эш 10 ел элек башланды. Нәкъ менә шул вакытта Тимер Шәймиев Яңарыш фондына нигез салды. Россия мөселманнары өчен аеруча кадерле җир. Биредә 1922 елда ата-бабаларыбызның Идел буе Болгар дәүләте хәзерге Россия территориясендә беренче булып ислам динен ирекле һәм рәсми рәвештә кабул иткән. Диннәргә тигез караш, игелек, әхлак, белемгә омтылыш кебек кыйммәтләргә нигезләнгән ислам дине тынычлык һәм хезмәт сөюче булганның күңеленә хуш килгән. Фонд тарихи мираска яңа сугыш өрде. Болгар шәһәре һәм Зия утрау шәһәре реставрацияләнде. Атаклы Ак мәчет, Болгар Ислам академиясе төзелде. Болгар тарихи археология комплексы, Успение соборы һәм Зия утрау шәһәрчеге монастыры ЮНЕСКОның бөтендөнья мирасына кертелде. Бу бик зур хезмәт һәм ул иң югары дәрәҗәгә лаек. Фонд проектларына бөтен дөнья үз өлешен кертте. Оешмалар, предприятиеләр һәм гади кешеләр ярдәм итте. Барлык исемнәрдә махсус хәйриячеләр китабында. Иң өлкән иганәчегә 103 яшь, иң кечкенәсе берничә атналык кына әле. Аның исеменнән ата-анасы акча керткән. Масштаблы проектның рухландыручысы адресына ихлас рәхмәт сүзләре әйтелде. Зур эшләр эшләнә. Менә яшьләр монда. Без бик шатланабыз. Бу безнең фонд янында шундай яшьләр кызыксынып, ярдәм итеп, киләчәктә дә мотор итеп эшләргә насип булсын. Барыгызга да исәнлек, саулык, рәхмәт. Мәдәни мирасны торгызу эше дәвам итә. Хәзер Казан изге ана иконасы соборын реконструкциялиләр. Аны киләсе елның җәендә ачарга планлаштыралар. Фарис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.